Шушы күннәрдә фашист ил басарларыннан Прагыны, Берлинне азат итүдә катнашкан ветеран Нуриман Низамов 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Ул кунакларның социаль дәүләт программасы ярдәме белән алынган күркәм фатирында каршы алды. Бөек Ватан сугышы ветераны Нуриман Низамов бик күп күкрәк наградалары белән бүләкләнә. Шулар арасында «За отвагу», «За победу над Германией» кебек медальләре дә бар. Нуриман ага тормыш иптәше белән 3 кыз үстерәләр. Хәзерге көндә ветеран 5 оныгына, 3 оныкчыгына шатланып яши. Олуг юбилее белән котларга ветеранны район башлыгы урынбасары Ринат Хамидуллин, аппарат советы җитәкчесе Айгөл Халитова да килгән иде.